Шуны әйтәсем килә, менә сине Симитин тәмле көрәш алып баручысы. Без сине экранда күргәндә гел сине шляпа белән күрәбез, шулаймы? Әмма сине шляпасыз вообще ничектер танып табылмыйдыр үзеңне әйткәндә. Мондый шляпасызмы? О, Рот микрофонла. Әйле. Якын шашылайра. Хәзер шаганмы? Ярыймы? Димәк ул настоящий. Менә синең комплексы миндә булса 100% охшарый. Нәрсә булыр иде шуннан? Повар. Бүген нәрсә пешерәсез, иптәш повар? Нәрсә әзерлисез сез? Нәрсә әзерлисез? Без җыр әзерлибез бүген. Өйдә? Зур сәхнәдә зур артист, аның җыры инде әзер күптән. Илдар Әхмәтов каршы алабыз үзен. Сәхнәдә Илдар Әхмәтов. Эзләп юлга чыктым. Мин басмаган сукмак калмады. Күп җирләргә алып барды юллар. Бары сиңа алып бармады. Барган сайын узына явара. Күпме юллар инде урадым. Барып җитмәс юллар булмый диләр. Сиңа барып җитеп булмады. Каршы килгән чакта син кул селтәп артка атладың. Барган сайын узына явара. Күпме юллар инде урадым. Барып җитмәс юллар булмый диләр. Сиңа барып җитеп булмады. Барган сайын узына явара. Күпме юллар инде урадым. Барып җитмәс юллар булмый диләр. Сиңа барып җитеп булмады. Барган юлда гел каршылык. Кызыл утлар яна һәр вакыт. Язмыш аты синең тукталышны. Узып китә булмый туктатып. Барган сайын узына явара. Күпме юллар инде урадым. Барып җитмәс юллар булмый диләр. Сиңа барып җитеп булмады. Барып җитеп булмады. Илдар Әхмәтов. Зур рәхмәт бәйрәмнәрегез белән барыгызга. Илдар Әхмәтовка зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Мин әйтәм, Илдарның җыры да шәп, үзе дә шундый шәп җырчы ул. Шундый молодец, ир, бөтен яктан булган,
дип уйлыйм. Әйбәт кенә түгел. Үзе турында шулай сөйли, по крайней мере. Шулаймы? Инде безнең җырчыларга иң яхшы җырчы булырга кирәк. Нәкъ менә иң яхшы җырчы исеменә кемнәр лаек булганын без хәзер ачыкларбыз да. Игътибарыбыз экраннарга. Иң яхшы җырчы номинациясе. Гүзәл Әхмәтова, Әлдә син бар. Илмира Нагыймова, Буламысын. Илсия Бәдретдинова, Булмый инде, булмагач. Сабаларда томагач. Хатын-кыз башкаручылар арасыннан иң яхшы җырчы исемен атап, аңа ТМТV премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Россия Федерациясе Федераль җыены Дәүләт Думасы депутаты, Мәгариф комитеты әгъзасы, Татар Федераль Милли мәдәни автономия рәисе Гыйлметдинов Илдар Ирегулын чакырабыз. Рәхим итегез. Рәхмәт, хәерле кич. Әле моның кадәр узак концертта утырган юк иде. Әле бу уртасы гына. Бик зур рәхмәт моның өчен. Нормально. Безнең алып баручыларыбыз бик гадел, бик мөлаем, бик зур рәхмәт. Бик матур алып барасыз, барыгыз да. Юк, тегеләрне әйтмәсәгез дә булай иде, безнең турда җитә шул. Бигрәк тә кызлар. Мен ашый. Синең турда әйтәмез. Һәм безнең яшьләребез талантлы, шуның кадәр матур итеп сәхнәдә үзләрен талар, менә иртәгә үк алар белән ниндер кино төшерер идем. Шуның кадәр артистизм да зур, бик зур рәхмәт. Шундый яшь талантларыбыз һәм шундый бөек дахи җырчыларыбыз булганда безнең татар җыры яшисәк. Татар җырына бик зур рәхмәт, сезгә ТМТВга бик зур рәхмәт. Рәхмәт, конвертны ачмасагыз да булай инде мондый сүзләрдән соң. Гүзәл Әхмәтова. Гүзәл Әхмәтова. Башкортстан. Гүзәлне дәшәбез. Башкортстан кунакларына хәтта кулда бирәбез хәзер. Гүзәл, рәхмәт. Гүзәл Әхмәтова, зур рәхмәт. Илдар Ирекович, Чын күңелдән зур рәхмәт ТМТV телеканалына һәм Барсведия компаниясына зур рәхмәт. Һәм инде әлбәттә зур рәхмәтләрем сезгә, хөрмәтле безнең яраткан тамашачыларыбыз. Рәхмәт Гүзәл сезгә. Ир ат башкаручылар арасында иң яхшы җырчы кем булыр микән? Әйдәгез шулай ук экраннарга карап белик. Иң яхшы җырчы номинациясе. Нәфкать Нигъматуллин, Тип йөрәгем. Зөфәр Билалов, Ашыкма дөньядан китергә. Рөстәм Закиров, Картайма әле әнкәй. Кем булыр икән? Белсәк иде не язылганын. Рөстәм Зөфәр, гафу итегез, Нәфкать Нигъматуллин. Татарстанның халык артисты Нәфкать Нигъматуллин. Бик интрига белән генә килдегез әле сез монда. Рөстәм, Зөфәр, гафу итегез. Театраль пауза белән. Бик зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Нәфкать Нигъматуллинны котлыйбыз шул күңелдә. Иҗади уңышлар бар, dik иҗади уңышларны теләп калабыз. Нәфкать абый кем артыннан керәсен белеп киреп киттек. Тамам берсе юк микән сездә дип. Чыгып китте бу. Әйме. Дәвам итербез Булат. Ещё мин күп сөйләшә башладым. ТМТV телеканалы версиясе буенча иң яхшы җырчыларның исемнәрен белдек. Аларны чын күңелдән әлбәттә котлыйбыз. Хәзерге мизгелләрдә иң тыйнак дуэт номинациясендә җиңгән җырчыларыбызны чакырабыз сәхнәбезгә. Зинира һәм Ризат Рамазановлар сезнең алкышлар астында. Yok üzme
Зинира һәм Ризат Рамазановлар. Молодцы. Қарап тұрам да, бүтін артистларымыз шының хәтлі елмая, шының хәтлі шатлана бүгін бірім. Мұнда отырғандар қарай бұтыр. Әлбәттә, 150 жыршы арасынан ТМТВ премиясын тапшыру тантанасына 50-сі генә эләкте бит. Мұнда елмайы түгел шатлығыңнан сикерерсең. Елмайы Ранил кебек. Ранил, молодец. Переигрываешь уже. Елмайырбыз, алқышларбыз, инде бәйрәмебезне алга дәвам иттербез. Бүген дөнья күләм танылган артистлардан тәбрикләү сүзләре дә кабул итеп алдык без. Безне бүгенге зур бәйрәм белән ТНТ телеканалындагы һаман ТМТВ бетәсе килә. Танцы проекты җиңүчесе Шабаев Илшат Рәйсулы котлый, игътибар кабаттан экранга. Я Шабаев Ильшат, победитель проекта «Танцы на ТНТ». От всей души поздравляю коллектив ТМТВ с вашей премией. Хочется пожелать вам здоровья, любви, счастья, богатства, известности, уважения со стороны коллег и руководства. Будьте такими же современными, яркими и динамичными. Зур рәхмәт котлаулар тәбрикләүләр өчен. Инде карашларыгызны экраннардан алмагыз. Хәзер без бергәләшеп ир-ат башкаручылар арасыннан гаилә кыйммәтләре номинациясе хуҗасын да билгеләячәкбез. Абат безнең игътибар экранда. Гаилә кыйммәтләре номинациясе. Рәсим Низамов, яратып кавышканнар. Гүзәл Уразова, балаларым. Илназ Гарипов, эй шабабыз. Гаилә кыйммәтләре хуҗасын атап, аңа ТМТВ премиясын тапшыру өчен сәхнәгә тәмле булсын рестораннар шелтәре рестораторы, тәмле көрәш тапшыру эксперты Резидә Хөсәйнованы чакырып калабыз. Реза рәхим итегез. Минем тапшыруның кунагы ул һәрвакыт. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар һәм безнең мәркәзебез кунаклары. Һәрберегезне дә менә шундый ТМТВ каналында шундый матур безгә тантана күрсәткән өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез сезнең исемнән һәм үземнең исемнән. Молодцылар сез, булдырасыз. Уңышлар сезгә. Инде безнең артистларыбызга иҗат җимешләре телим. Һәм инде конвертны да ачып укысак. Ачып та укыйм. Көтәләр бит, ишәүләп. Күзләрен мөлдерәтеп. Хөрмәтле тамашачылар, кем дип уйлыйсыз? Тагын бер интрига. Илназ Гарипов әле өйләнмәгән миңа Рәсим калса. Низамов. Рәсим Низамов. Шуннан мин монда аптырадым, Илназ Гарипов нишләп җиреди булар арасында. Рәсим Низамов, үрнәк гаилә башлыгы. Изур рәхмәт, котлыйбыз. Рәсим әфәнде, ул сезгә берәр салат рецептын сөйләп торды әле. Мин аңлам. Ишетелми. Аш пешергә ярар. Тәмле булсын рестораннар шелтәренә сезгә ташлама 10%. Һәр ризыкка. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт Резидә апа. Зур рәхмәт. Мин татана башланыр алдыннан инде зарыгып киткән номинация вакыты җитте. Тәмле көрәш тапшыру белән бәйле махсус номинация. Тапшыру барганнан 2 ел эчендә тәмле көрәшкә нинди генә җырслар килеп китмәде. Һәрбер сүзләрен, тәмле ризыкларын, эксклюзив рецептларын әлбәттә инде тәкъдим иттеләр. Менә алар экранда. Иң тәмле көрәш номинациясе. Артур Марат дуэты. O saat evet. Bir geybet. Bula gittim sen. Eyde. Abam slabo. Saat minike. Rahmat Artur. Айрат Ильясов һәм Мөнир Рахмаев. Demek Ayrat bugün jingilse ул 10 тапкыр кем чакырар. Шуның берәр төрле бәйрәменә килеп җырлап китәчәк. Мөнир, син бәлеш пешәсең дә Айрат белән мине кунакка чакырасың. Мунирны победил. Ризамы? Риза дуслар бүген киттек әле булды. Иркә һәм Ринат Рахматуллин. Yok, düşürülmeyin. Ясин әйттең әле Ринат өчен. Evde tabanın okşası ki bu söz şirevizin değil mi tabii? Син бераз байсаң. Hazır eyemine bayıp. Krip düşürümün mine hazır. Менә шулай бара бездә.
Сөйләшүләр татар эстрадасында хәзер менә. Риза рәхим итегез. Кем икән ул? Кем иң тәмле көрәш номинациясында җиңүче? Хөрмәтле тамашачылар, иң тәмле, иң татлы номинация миңа туры килде. Аллага шөкер. Һәрберегезгә дә ашларыгыз тәмле булсын дип әйтәсем килә. Безнең татар халык ризыклары бер вакытта да онытылмасын. Без аны пешереп торыйк, кешеләргә күрсәтеп торыйк. Инде бу номинациядә безнең Артур Марат дуэты җиңде. Артур Марат дуэты. Артур Марат, рәхим итегез сәхнәгә. Марат пешерә ул, менә бик озак пешерә. Әллә нәрсәләр әзерләп бетерә ул. Ләкин чынлап та менә бик яхшы әзерләй. Чын кулинар. Артур инде. Артур, сәгатен кайттымы соң яңадан? Сәгатем инде. Артур, сәгать өчен рәхмәт. Эшли һаман да йөри сәгате. Ярар, аны Тагын чакырырга кирәк булыр. Бәлкем Батарейкаларын машина алыштырып торырга кирәк. атып китерләр. Мә була тип.